Hayırlı saatte hürmetli jır-мұң süyüşü tamашачыларыбыз. Ekranlarda şen көңілден muzikal құтлаулар программасы. Бүгінгі жылы iştəlikli құтлау хатыбыз матур ешлік ғүмір бейремін білгілеуші Динар Рифғат ұлы Нуртиновқа бағышлана. Бұл дүнияда ең қимметлі нәрсе кіші ғүмірі. Әлі яңағына яшим деп дүнияға аваз салдың. Қой арада инде, аққан судай кебек ғүмір өзінің ұллығын дистелеген еллар білән білгілей. Бүгін бізнің қадірлібіз, улыбыз, інібіз, тұрмыш иптәшібіз, ике ул әтисі Нуртинов Динар Рифғат ұлының 35 яшлік көркем юбилейі. Қадірлі кішібіз Исәмет ауылында 1985 елның 5 декабрында матур қыш айында аппақ қарларға түрініп аваз салды бұл дүнияға. Әти әнесінің зор сүйініші, мәхәббәт жемішлері болып, екінші бала болып туған. Мәктәпні тамамлап, Минзәле техникумына юл ала. Аны оңашлы қызыл диплом білән агроном һөнәрен алып шыға. Аннан армия сафларында Дальний Восток яғында илебезнең шигендә 2 ел намуслы хезмәт итеп кайтты. Хезмәт юлын туган авылында Сигнал колхозында баш агроном вазифасында башлап җибәрде. Эшенә намуслы, бар булмышы, бар йөрәге белән бирелеп эшләде безнең кадерлебез. Бүгінгі көндә ул урожай тоқымчылык заводында звеновод булып хезмәт юлын дәвам итә. Эшендә бик хөрмәт итәләр үзен. Намуслы, эш сөйчән, ярдәмчел ул безнең кадерлебез. Эшендә алыштыргысыз хезмәткәр, гаиләсендә сөекле тормыш иптәше, үрнәкле әти, ярдәмчел ул туган ул. Бүгінгі көндә югары Яркей авылында йорт тергезеп, күркәм гаиләсе, сөекле тормыш иптәше Алина Газим кызы белән матур, бәхетле дөнья күреп яши ул. Ике улларына сөю җимешләренә Данияр һәм Раянга гомер биреп, аларны яхшы итеп үстерәләр. Сөеклебез, сине шушы матур бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, шомыр чәчкәседәй ак бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ям истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, әниебезнең зур таянышы, ярдәмчесе булып, тормыш иптәшең белән мул тормышта, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомергә. Иң изге теләкләр теләп, сине котлап, әниең Фәнзилә, тормыш иптәшең Алина, улларың Данияр, Раян, җизнәң Илсур, апаң Гүлнар һәм дә бер туганның уллары Идел, Урал. Хөрмәтле Динар Рифғат улы, яшьлегегезнең матур бәйрәме котлы булсын. Гаиләгез белән алдагы көннәрдә дә бәхет, шатлык нурларында коенып, саулык, сәламәтлектә, мул, бәрәкәтле тормышта гомер итәргә язсын. Якыннарыгызның җыр беләген кабул итеп алыгыз. Tuğan günün, tuğan günün, Күңелеңә дәрт
төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көтәсен. Күлкі үзілмесін сыйлы табынарында, жай ұрталары ғына біп өміріңе календарында. Туған күнің, көңіліңе дәрт төзетәсен, сенің һәрбір туар күнің, сипсін бәхет көтәсен. Туған күнің, көңіліңе дәрт төзетәсен, сенің һәрбір туар күнің, сипсін бәхет көтәсен. Yollarıma көңілләр алсын яш килешкенә, сөйгән яр назы өстәсен йөрәкләр тибешенә. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер